Эфирде аңалықлар вақыты студияда Осым Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Білімге юл. Әлмет районы мектеплерінде бірінші қыңғырау яңғырады. Балалар бәшләгәндә шын күңелеңне биреп эшләсәң, бөтен моментларында җиңеп була. Күңел ачу чаралары, спорт бәйгеләре, ысталык дәресләре. Ознакайда республика көненә кушып, шәһәр көнен бәйрәм иттеләр. Бүген дә республикабызның туган көнендә бергәләп җыелдык. Матур итеп чәй табыннары да әзерләдек, выставкалар әзерләдек. Бүген білім бәйрәме. Демәк, гадәттәгечә мәктәпләрдә тантаналы линейкалар узды. Быел Әлмәт районы буенча мәгариф учреждениеләрендә 29 000 укучы белем алачак. Шуларның 2800-ы беренче сыйныф укучысы. 1 сентябрь һәр вакыт дулкынландыргыч чара. Бүген әлбәттә беренче сыйныфларга аерым игътибар. Алар төп геройлар. Безнең төшерү төркеме Мирза Тахиров исемендәге 1-нче лицейның тантанасын уртаклашты. Беренче шигырьләр тәүге линейка дистә елдан иң кадерле кешеләрнең берсе булачак беренче укытучы. Гасырдан артык тарихы булган Әлмәтнең беренче мәктәбендә тантаналы очрашу һәр вакыттагыча җылы һәм кабатланмас. Төп геройлар әлбәттә беренче һәм 11-нчеләр. Нәдиләр алдында кызыклы, мавыктыргыч, әле аларга таныш булмаган дөнья. 11-нчеләрне җаваплы уку юлы көтә. Линейка барышында Татарстан Республикасы җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министры Азат Кадыров, республика вәзирәсе Рөстәм Миниханов исеменнән котлау хатын укып узды. Лицей директоры Рөстәм Шакировтан да җылы сүзләр яңгырады. Мы должны много хорошо учиться. И это будет та форма благодарности, которые мы можем и должны проявить по отношению к тем благам, которые мы получили. Лицейда быел 3 беренче сыйныф, аларны беренче укытучылары 4 ел буе укыячак иркен бүлмәләрендә көтә. Бүген аларның танышу көне. Балалардан да бигрәк әти-әниләр дулкынлана. Несмотря на то, что Мин бүген 3нче баламны мәктәпкә озатам. Шулай да бу безнең өчен беренче тапкыр булган кебек дулкынландыргыч. Борчылабыз без дә, ул да, сөенәбез дә, чөнки без иң яхшы мәктәпкә һәм иң яхшы укытучыга эләктек. мы стараемся ее поддерживать, но мы знаем, что мы в лучшей школе и попали к лучшему учителю. Беренче кыңгырау яңгырады. Димәк, тантананы тарих битләренә күчереп, җиңсезганып укырга вакыт җитте. Хәерле юлга, хәерле сәгатьтә. Асыл Ахмәтҗанова, Алия Моратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Білім бәйрәме кем өчендер мавыктыргыч дөньяга илткән тәүге адымнары хатирәләре белән истәлекле булса, кемнәргәдер һөнәри тәҗрибәне саный башлаган старт сызыгыда. 4нче мәктәпкә эшкә кайткан яшь мөгаллимә Әдилә Хәбибуллина әнә шундыйлардан. Быел ул тәүге тапкыр үз сыйныфын каршы алды. Аның җитәкчелегендә беренче тапкыр парт артына беренче В сыйныфы укучылары утырды. Беренче тапкыр булгач бик нык дулкынландыра, калтырата. Вот, ничек әйтеп бетерергә дә белмим инде. Әдилә Хәбибуллина башлангычлар укытучысы булырга балачактан ук хыялланган. Быел исә ул тәүге тапкыр үз укучыларын мәктәп бусагасыннан алып керде. Мин үзем Сарман районы Сарайлы мәктәбендә укып үстем. Как раз таки менә беренче сыйныфка килдем дә, башлангыч сыйныфта ук менә шушы һөнәргә бирелеп, миңа ошап китте дә, менә үземә максат куйдым инде укытучы, башлангычлар укытучысы булырга. Белем бәйрәме мәктәп ишек алдында зур тантана белән узды. Укучылар чыгышлары бәйрәмгә ям өстәде. Ишек алдын шат авазлар һәм алкышлар тутырды. Я буду врачом, чтобы исцелять лучше всего науки. Я обязательно создам лекарства, которые помогут людям быть здоровыми и счастливыми. Әти-әниләр өчен бу көн дулкынландыргыч булды. Алар шатлыкларын яшермәде. Лейсен Галиева улын беренче сыйныфка озата.
Әле кайчан гына үзем шушы мәктәпне бетергән булсам, бу ел инде менә 4нче мәктәпкә улыбыз да бар, Аллага шөкер. Тәрбияле, исән сау, сәламәт булып үссеннәр, әйбәт кенә укысыннар. Өченче кызы белән мәктәп бусагасын атлап кергән Әлмира Хафизова да сөенече белән уртаклашырга ашыга. Җиңеллек белән җидек баланы мәктәпкә. Беренче балам мәктәпкә бармый, минем өченче кызым мәктәпкә бүген бара. Бик шатланды мәктәпкә барганына. Садикка да барасы килә, конечно, но өзгәрә мәктәпне дә беләсе килә. Шуңа күрә бүген аның тору да җиңел булды, иртә торды, җыенды үзе. Чыгарылыш сыйныф укучылары да бәйрәмдә катнашты. Алар беренче сыйныф укучыларын белем иленә җитәкләп алып китте. Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Мәктәп бусагасын тәүге тапкыр атлап керүчеләр арасында безнең хезмәттәшләребезнең дә балалары бар. Быел мәктәпкә 4 укучы керде. Аларның берсе беренче Түбән Мактама мәктәбендә укый. Беренче сыйныф укучылары шатлыклы һәм җаваплы вакыйганы менә шулай ышаныч белән каршы ала. Кайберләренең күзләрендә йокы туймаганлыгы күренсә дә, барысы да шат һәм елмая. Башкача мөмкин дә түгел, аларны биредә котлаулар һәм ачык кылач белән көн геройлары кебек каршы алдылар. Сабыйларга ни бары яңа рольгә ияләшәсе генә калды. Бүгеннән алар мәктәп укучылары. Школа, когда света, мама со мной занималась. В школу хотела уже давно пойти, и чтобы мы в одном классе были с Эльнарой. Беренче В сыйныфы яңа тормыш этабына аяк басканда, алар белән янәшә башлангыч сыйныф укытучысы Серина Абдуллина атлый. Аның бөтен гомере киләчәк өчен лаеклы алмаш үстерүгә багышланган. 35 ел буе балаларга тирән белем бирә. Аның өчен уйларга, фикер йөртергә сәләтле, алга атлаучы белемле иҗади шәхесләр тәрбияләү мөһим. Үзе мәктәптә укыганда беренче укытучылар белән бәхет елмайды дип саный. Аларның эше белән илһамланып, ул әлеге һөнәрне сайлый. Балалар белән эшләүе бик рәхәт, бик күңелле, ләкин инде кайбер чакта бик авыр моментлары да була. Ләкин балалар белән эшләгәндә чын күңелеңне биреп эшләсәң, бөтен моментларында җиңеп була. Балалар белән эшләү өчен һәрвакытта балаларны яратырга кирәк. Аларның кеше булуларын теләсәң, һәрвакытта алар белән бер рәттән, бер төсле иттереп яшәргә, укырга һәм инде тормышта тырышырга кирәк. Бүген мәктәпләрдә һәр бала көтеп алган, кызыклы вакыйгаларга бай булган яңа уку елы башлана. Түбән Мактаманың беренче мәктәбе бу уку елында үз ишекләрен 650 бала өчен ача. Мәктәп бусагасын 84 беренче сыйныф укучысы атлый. Башлангычы узган гасыр башына ук барып тоташса да, рәсми тарихы 65 ел булган мәктәптә бүген 34 укытучы белем бирә. Школа вообще была основана где-то около 120 лет назад. Она была в здании барака. А этому зданию 65 лет мы праздновали в прошлом году. Менә алар илебезнең булачак мактаулы шәхесләре. Әлегә алар куелган беренче биремнәрен бишлегә үтәп чыкты. Тантаналы линейкада төп номер беренче сыйныф укучыларыннан булды. Араларында берсе Кәрим Нуриев, нефтче әтисе һәм журналист әнисенең лаеклы дәвамчысы. Традиция буенча тантаналы чара ахырында дулкынлану һәм өметләр хисләре белән тулы мизгел, озак көтелгән кыңгырау яңгырады. Беренче сентябрьдә Азнакай районы мәктәпләрендә яңа уку елы башланганны белдереп беренче кыңгырау чыңлады. Белем көне узды. Район мәктәпләрендә быел 6800 бала белем алачак, ә 580 бала беренче сыйныфка бара. Тантаналы чараларны безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Все первоклассники в сопровождении наших выпускников с классным руководителем Галеевой Алсуна. Беренче сентябрь дулкынландыргыч мизгелләр һәм якты өметләр белән тулы үзенчәлекле көн. Азнакай шәһәре 7нче мәктәбе укучылары, әти-әниләре, укытучылар өчен икеләтә бәйрәм. Капиталь төзекләндерү үткәннән соң мәктәп кабат ишекләрен ача. Биредә кыска гына вакыт эчендә 236 миллион сумлык эш башкарылган. Мәктәпнең эчке ягы да, тышкы фасад та танымаслык булып үзгәргән.
Отопление, электроснабжение. Электр белән тәэмин итү, җылыту системасы, су белән тәэмин итү линияләре алыштырылды. Шулай ук мәктәпнең җиһазлары тулысынча яңартылды, парталардан башлап техник җиһазларга кадәр. Булар барысы да республикадан финанслык хисабына башкарылды. Финансирование республики. Яңа уку елында Азнакай 7-нче урта мәктәбендә барысы 851 бала укыячак. 1-нче сыйныфка 78 бала килгән, 11-нче сыйныфта 15 укучы. Аларны бәйрәм белән район башлыгы Марсель Шайдуллин, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хаҗипов, Мәгариф идарәсе начальнигы Зөлфия Гыйләҗева котлады. Балаларның шатлыгын уртаклашырга әти-әниләр, әби-бабайлар да килгән. Быел бу мәктәп безне ремонттан соң каршы алды. Мин бик шатмын. Киләчәктә балаларыбызга матур иттереп укырга, укытучыларга исән-сау укытырга язсын. Инде безгә ата-аналарга балаларыбызның, укытучыларыбызның, мәктәпнең уңышларына сөенеп, шатланышып яшәргә язсын. Чыннан да бик бәхетлебез. Шушындый матур мәктәптә уку белән, шушындый белемле укытучылар белән, һәм шул ук вакытта шушындый шат йөзле балалар белән бергә аралашып, исән-сау гына киләчәктә дә менә укып, белем ачкычларын кулларына ныклы тотып, белем юлына киреп, укып, спорт белән шөгыльләнеп, төрле түгәрәкләргә йөреп, үзләренә кирәкле шундый һөнәрләрне үзләштереп, киләчәктә дә зур кеше булуларын теләп калам. Әйе, белем тәрбия бирү системасы камилләшә бара. Киләчәк мәктәпләре заманча мөмкинлекләр тудырыла. Шәһәрнең 9-нчы мәктәбендә дә капиталь ремонт үткәрелгән. Моның өчен федераль программа нигезендә 99 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Алай гына да түгел, хөкүмәт тарафыннан мәктәпкә яңа автобус бирелгән һәм ул инде 1-нче рейска да чыккан. 9-нчы мәктәптә 2025-26 уку елында 278 бала белем алачак. Шуларның 22-се 1-нче сыйныф укучылары. Алар өчен бүген тәүге кат кыңгырау шыңлый. Белем көнендә Азнакайның сәнгать мәктәбендә дә капиталь төзекләндерелгән бинаның ишекләре ачылды. Укучылар өчен дә, укытучылар өчен дә җаваплы яңа уку елы старт алды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Республика көне, шәһәр көне, нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көне һәм Татнефть компаниясының 75 еллыгы уңаеннан Азнакайда зур бәйрәм чаралары үткәрелде. Шәһәрнең төрле почмакларында балалар һәм өлкәннәр өчен күңел ачу чаралары, спорт бәйгеләре, осталык дәресләре оештырылды. Киеренке һәм мавыктыргыч бәйрәм көне турында тулырак мәгълүмат алдагы минутта. Азнакайда бәйрәм көне Ишкәев исемендәге ял паркында балалар өчен аттракционнар, хәрәкәтчән уеннар белән башланып китте. Биредә шулай ук спорт ярышлары да уздырылды. Татнефть компаниясе ярдәме белән төзекләндерелгән яңа автодромны ачу тантанасы булды. Бу паркның яңа аттракционы. Кечкенәдән юлда йөрү кагыйдәләренә өйрәнергә, юл хәрәкәтенең лаеклы катнашучысы булырга мөмкинлек бирәчәк дип саный аны булдыручылар һәм ата-аналар. Алга таба бәйрәм чаралары шәһәр мәдәният йорты каршында дәвам итте. Бүген бәйрәм уңаеннан күргәзмәләр белән авыллардан килгән халыклар да катнаша. Һәм алар үзләренең хуҗалыкларында җитештерелгән продукцияны тәкъдим итәләр. Менә биредә без хәзер Яктыкүл авылыннан килгән үзешчәннәрне күрәбез. Исәнмесез, нинди теләкләр белән килдегез? Исәнмесез? Менә шушы дин городага без инде ел сайын киләбез. Мул иттереп әйберләрне, үзебезнең эшләгән кул эшләрен бөтенсен алып киләбез. Монда һәркем үз эшләнмәләрен, үз продукциясын мактый. Безнең печевой пасека, монда инде безнең карабыдай баллары, юка баллары, кумбагыш, чәчкә баллары бар, кәрәзле баллар, бик сыйфатлы, кулай бәядән. Кышкылыкка инде үзегезнең иммунитетыгызны ныгытыгыз, бал кулланыгыз. Азнакай районының ветераннары оешмасы һәр вакыт бердәм бергә йөри. Бүген дә республикабызның туган көнендә бергәләп җыелдык. Матур итеп чәй табыннары да әзерләдек, выставкалар әзерләдек. Бәйрәмнең тантаналы өлеше юбилейный стадионында музыкаль тамаша белән ачылды.
Бәйрәм кунакларын район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләде. Тантанада шулай ук Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хәҗипов, Татнефть генераль директорының беренче урынбасары Рөстәм Халимов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Азнакай нефть идарәсе җитәкчесе Алмаз Фәритов та катнашты. Азнакай авылы 18-нче йөзнең 2нче яртысыннан бирле билгеле, әмма аның ныклы үсеше Ромашкино нефть ятмасын ачудан башлана. Кара алтын бәрабәренә кечкенә авыл зур индустриаль калага әверелә. Төзек чиста урамнары, социаль инфраструктурасы объектлары, төзекләндерелгән һәйкәлләр, заманча парклар, буларның барысы да күп санлы предприятиеләргә үрнәк булган Татнефть компаниясе коллективының эш нәтиҗәсе. Тантаналы чара барышында районның хезмәт алдынгыларына төрле дәрәҗәдә бүләкләр тапшырылды. Мен көп еллар вышка строениедә эшләдем, УБР системасында. Башлаган идем, слесарь булып, замначальник УБР дәрәҗәсенә җиттем. УБР системасына 70-нче елны эшкә урнашкан идем. Амбур 2нче разряд булып, 38 ел шул УБРда эшләп, лаеклы ялга чыктым. Бәйрәм уңаеннан еллар главный тыныч булсын, киләсе поколениягә да эш булып торсын, нефтебез бетмәсен. Кичке якта Азнакайлыларга Башкортстанның халык һәм Татарстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиев һәм лицей поп-рок төркеме җырчылары чыгышларын бүләк итте. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шығарылышта шулар иде. Мин Асыл Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.